Зор кішкене biz yardım kutladık. Мен сен хозыр поддержать еттім. Рөстәм Миннихановны Зәйнең авыл хуҗалыгы азык-төлек җитештерү эшләнмәләре күргәзмәсе белән таныштыралар. Һава торышының үзенчәлекле килүенә карамастан район игенчеләре кырдан 93 мең ярым тонна уңыш җыеп алуга иреште. Уңдырышлылык гектарыннан 26-27 центнер тәшкил итә. Бүген исә шикәр чөгендерен казуга керешәләр. Приступаем, значит, по агросиле полностью. Все три агрофирмы Кокопки, Сахарные свекла. Значит, комбайнеры пересаживаются. Значит, мы свалили в валки полностью уже рапс, который стоит, мы обработали силиконом. Значит, 5000 гектар рапса, еще молотить надо, 5000 гектар у нас подсолнуха. И завтра, четверг, Маллаберса, приступаем к уборке кукурузы на силос. Рөстәм Минниханов зәйлеләрнең авыл хуҗалыгында нәтиҗәле эшләүләрен билгеләп үтте. Терлекчелек тармагын тергезүдә булган проблемаларга аерым тукталды. Татарстан рәисе Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясендә дә булды. Яңа уку елында мәктәп 300дән артык укучыны үзгәрешләр белән каршы алачак. Бина капиталь төзекләндерелде. Беренче катта заманча китапханә булдырылган. Интерактив токта бар. Монда балалар килә, комиссия килә, үзенең докладын яклап, монда бик уңайлы урында. Рөстәм Минниханов мәктәп ашханәсендә дә булып туклануны оештыру белән танышты. В Заинском районе мы обслуживаем и город, и село. Это наша продукция, да, это наш тоже формат продукции. Һәр катта укучылар өчен ял итү урыннары булдырылган, яңартылган уку кабинетлары, спорт залында барган түгәрәкләр шәнлеге белән дә танышырга мөмкин булды. Рөстәм Минниханов 35-нче бистәдә төзелгән яңа бассейн ачылышында да катнашты. Дулкынга йөрүчеләргә изге теләкләрен җиткерде. По республике у нас, вот мне справку дали, 286 чаш для бассейнов. И, конечно же, этот вид спорта, он не только спорт, это здоровье. Значит, многие горожане, не только молодежь, и люди уже не молодые, могут воспользоваться вот этими возможностями. Еще один уголочек для развития спорта, именно плавание. Все виды спорта сюда будут ходить. 4 спортшколы, 18 видов спорта. Здорово! Рахмат Бикзор! Бассейн өчен урын бик уйланып киләчәкне күздә тотып сайланган. 35-нче бистә өчен бу күптән таләп ителгән спорт бинасы. Биредә өлкәннәр, балалар өчен аерым су коену, йөзү урыннарыннан тыш заманча тренажер заллары да бар. Кыскасы, гаилә белән килеп, иркенләп ял итеп була. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.